Бүген 15 февральда каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне билгеләп үтелә. Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган 4-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенә дә йомгак ясалды. Төрле буын вәкилләрен берләштергән милләттәшләребездә зур кызыксыну яткан иҗади бәйгенең финалына 756 катнашучы узган. Шулар арасыннан жюри 135 җиңүчене ачыклады. Татарстан радиосының чираттагы турдан-туры эфиры Җәлил укуларының милләт тормышында һәм яшь буынны патриотик рухта тәрбияләүдәге әһәмиятенә багышланды. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков йомаклау гала концертын уздыру, иҗади эшләр белән танышу, киләчәктә шундый бәйгеләрне дәвам итү мөмкинлекләре турында сөйләде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Илгиз Илдарович, хәерле иртә. Сөйләшүне халыкара Җәлил укулары традицияләреннән башлыйк әле. Сіз дұрыс әйттегіз, традиция сөзін қолдандыңыз. Біздің халықара Җәлил укулары әдәби бәйгесі инде ағымдағы елда 4-нче тапкыр уздырыла. Һәм инде ул башка мәлләрдә башланып киткәндә дип әйтик. Ул безнең күп кенә Җәлил иҗатын сөючеләрнең игътибарын җәлеп итте. Соннарга килгәндә ул 2-4 мең булса, менә агымдагы елда без инде катнашучылар санын күзәтәбез 40 меңнән артып китте. Һәм ул традициягә әверелүенең тагында бер яхшы ягы, хәлиткеч ягы дип әйтик, ул дәүләт программа кысаларында уза. Сез беләсез, Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы бар, һәм шуның кысаларында әлеге бәйге ел сайын уза. Быелгысының үзенчәлекләре нәрсәләрдән гыйбарәт? Үзенчәлекләре, әлбәттә, аның номинациялар санына кайтып кала. Узган елда безнең номинация саны 7 булса, агымдагы елда безнең номинациялар саны 11-гә кадәр җитте. Һәм әйтергә кирәк, бу оештыру комитетының теләге генә түгел иде. Бу иң беренче чиратта катнашучыларның үзләренең тәкъдимнәре булды. Оештыру комитетына килде күп кенә мөрәҗәгатьләр. Шулар арасында Чиләбе өлкәсендә яшәгән милләттәшләребез, алар менә яңа номинациялар тәкъдим иттеләр. Һәм инде без үзебезнең яктан оештыру комитеты ягыннан өстәмә номинация тәкъдим иттек. Ул Муса Җәлил иҗатына багышланган, аның тәрҗемә хәлен күрсәткән музей һәм музей экспозициялар номинациясе. Инде уздыру форматына килгәндә, әлбәттә, без инде пандемия чорларында чараларның ничек узуының үзенчәлегенә игътибар итеп, аның мөмкинлекләрен һәм яисә тискәрелекләрен исәпкә алып, аны видео форматта уздырдык. Ягъни безгә видео язмалар җибәрделәр һәм аны зона этапларында безнең зона жюрилар карады һәм ахыр чиктә финалда безнең абруйлы жюри әгъзалары җиңүчеләрне сайлап алды. Йомгаклау кичәсе кайчан, кайда уза? Безнең 17 февральдә Казан шәһәрендә Чулпан мәдәният үзәгендә кичке 6-да гала концерт уза, традицион гала концерт. Һәм инде безнең барлык җиңүчеләребез менә чакырыла әлеге гала концертка, һәм инде кайбер чыгышларны сәхнәдән ишетергә була. Кызыксынучыларга Җәлил укулары материаллары белән кайда танышырга була? Дөресен әйткәндә, бәйге иң беренче чиратта аның төп максаты ул безнең Җәлил иҗатын популярлаштыру, аны җиткерү, киң катлам вәкилләргә дөньяга танылдыру, дөньяда яшәүче төрле халыкларга. Менә эзләнүләр мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, безнең аерым номинациялар юк, фәнни тикшеренү эзләү буенча. Чөнки ул безнең уку, сәнгатьле уку төп максат итеп куела. Әмма шулай да әйтергә кирәк, менә әзерлек чорларында кешеләр белән аралашканда, галимнәр белән аралашканда, гала концертның сценарийларын, режиссурасы белән шөгыльләнгәндә, без менә яңа ачышларга тап булабыз, ниндидер тикшеренүләр үткәрәбез, архив документлары белән эшлибез һәм менә шул вакытта без үзебезгә кызыклы мәгълүмат табабыз һәм инде киләчәктә аны кулланырга тырышабыз. Быел конгресс тагын кайсы иҗат әһелләренең иҗатын пропагандалауга игътибарны юнәлтте? Бу очракта без инде замана белән бергә атлыйбыз һәм үзебезнең техник чараларны, социаль челтәрләрне файдаланабыз. Бу очракта инде әйтәсе килә бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтын һәм инде Муса Җәлил иҗатына, аның тәрҗемә хәленә, бигрәк тә халыкара шушы бәйгегә багышланган Instagram челтәрендә безнең махсус аккаунтыбыз, битебез бар һәм без барысын да шушы аккаунтка чакырабыз. Анда сез төрле шигырьләрне күрә аласыз, тыңлый аласыз, һәм инде бәлки кемнәрдер катнашкан үзләрен дә шунда күрә ала. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз.